дә бер кешедәй дус булыйк, Аллаһ гыйшкы хакына. Эрелек, төче теллелекне ташлыйк, Аллаһ гыйшкы хакына. Милләтнең күңеле аңа юнәлсен, Аллаһ гыйшкы хакына. Иске чир, түбәнлек юк булсын, Аллаһ гыйшкы хакына. Шул юлга омтылыйк, и диндәшләр, Аллаһ гыйшкы хакына. Мондый омтылыш-тырышлыклар керсен гадәткә, Аллаһ гыйшкы хакына. Гыйлемгә кирелек пәрдә булмасын, Аллаһ гыйшкы хакына. Җанланыйк, кузгалыйк һәр җирдә, Аллаһ гыйшкы хакына. Без дә кеше ич, итик гайрәт, Аллаһ гыйшкы хакына. Бу дөньяны хәйран калдырыйк, Аллаһ гыйшкы хакына. Күп сөекледер бөтеннән Тәңрегә сынган күңел. Һәрвакыт Аллаһы Тәгалә хәзрәте күңелләрегезгә тәүфыйк нуры кертеп, изгелек кылмак. Тәкъдир сезгә теләктәшлек белән елмая. Мондый зур бүләкнең кирәк кадерен белергә. Эй, бәһале, эй, кадерле, эй, гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның. Һәрдәм таян син Аллага. Я Ходай, күрсәт диген ушбу җиһанда якты юл. Ул рәхимле, әткәң-әнкәңнән дә шәфкатьле. Саф әле күңелең синең, һичбер бозык уй кермәгән. Пакь телең дә һич яраусыз сүз әйтеп күрмәгән. Эй, бәхәле, эй, кадерле, гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Бала, ир бала, әйбәт кенә тәрбия ителсә, ата-анасын, илен сакларга арыслан кебек күкрәп торса, ә кыз бала матур гына тәрбия ителсә, бөтен дөнья байлыкларына сатылмаслык егетләрне үзенә тартып тора торган бер фәрештә була торгандыр. Кайвакытта кара кашлы, кара күзле матур белән утырамын кара-каршы. Шунда ул кыз әллә ничек сүзгә китеп, күргәннәрен, белгәннәрен сөйли башлый. Мин күзеннән аның күземне алмагач, һәр сүзенә чын, чын димичә калмагач, мин гашыйкны сүз аңлый дип уйлый инде, кадап куйган һәйкәл төсле кузгалмагач. Кайда аңлау миңа, бер сүз дә аңламыйм, ишетмим дә, тыңламыйм да, санламыйм. Бу эшне ул үзе сизсә ачуланыр иде, ләкин тугрысы шул, ялганламыйм. Минемчә, ул үз кадерен белсен иде, дөнья берлән гәләкәсен киссен иде, кайгы нигә, шатлык нигә, гомер нигә, мондый юк-барлардан бизсен иде. Шулай иттереп сәгадәтле сәгать үтә. Ул да үз урыныннан торып чыгып китә. Белмәс хәлне, яшь нәрсә бит, аңлый алмас. Кычкырсам да, кочаклашыйк, тукта, тукта. Мәгариф хәяттыр. Һәр наҗатны, һәр бәхетне, һәр сәгадәтне гөлүм вә мәгърифәттән генә көтмәк кирәктер. Инкыйсар ит гадәтеңчә, Ян күңел, сызлан күңел. Күп сөекледер бөтеннән Тәңрегә сынган күңел. Һәр минут миннән тели дөнья Күңел җимешләрен. Нәрсә пешсен булса ялкынсыз күңел, Сүнгән күңел. Хуҗаң алга таба этәр, Бул чыдауда таш кеби, Әй фәләкнең төрле-төрле Золменә күнгән күңел. Син еларсың һәр һәлакәттән, Ышаныч бар сиңа. Яр читендә торганымда Ярдәмең булган күңел. Яхшы аңла, юк сафа Инсанлыгыңны җуймыйча. Эй, шуны җуймау юлында Күп газапланган күңел. Наданлык таптамасын, яньчелербез, Каләмгә каршы барлык чәнчелербез. Каләм, хөкем йөртүче җир йөзендә, Каләм бөек, каләм дәрәҗәле, Ходайның телендә ант урынында ул. Каләм данлы, каләм шанлы. Артка карасак борылып, ачыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Аһ, дисең, без ник болай соң, без дә хакның бәндәсе. Нигә тарихтан гыйбрәт алмыйбыз? Юк шул безләрдә берләшмә, юк бергә-бергә гөрләшмә. Бер җан, бер тән булып һәр нечкә серне серләшмәк. Безгә фида булган мәрәвәтле бер җан кирәк. Дөньяда һәр нәрсә дә үз асылына бер әйләнә. Татар халкы, милләтчеләр сине фәкать алдый гына дигән булып, җанланасың син тиз менә. Алданма син, калган акчан өчен алар түлиләр ич баш очында я син гына. Әлбәт, сиңа терелер өчен корбан кирәк, син бер гали сатылмаслык иргә мохтаҗ. Милләтче бик куркак бит ул, судан курка, гәрчә милләт диеп авыз суын кырка. Дөрес сүз бу. Монда шик-шөбһә кемгә бар? Тугры сүзне яшерүдән нинди файда бар? Милләт диләр, ул чынмыни, ихласмыни? Үз корсагын алар алда тотмасмыни? Әллә ничек рәхмәт берлә җанлансаң да, алар сине тагын сугып екмасмыни? Әйләнә көпчәк кеби дөнья вә шөһрәт мөртәбә. Бүген син бай, бәлки, шайтаннан да ярлы иртәгә? Беркемнән дә курыкма, сабыр бул, дөресен сөйлә. Чөнки сиңа эшнең җиңеле йөкләнмәгән. Бар уем, кичен-көндезен сезнең хакта, милләтем. Саулыгың, минем саулык, авыруың, минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге вә хөрмәтле, дөнья бирсәләр дә, сатмам милләт миллиятемне. Синеке дип исәпләсәләр, бәхетле мин, игелекле шагыйрең булырга ниятлимен. Үзем үлсәм дә, газиз исемем үлмәсен, югалмасын, мин эшләгән тырышлыкларым һәм эшләрем бушка китмәсен. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем. И милләтем, мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең. Тукай язмышыбызга рәхмәтләр белдерик. Пәйгамбәргә турылык шагыйребезнең еллар аша калдырылган әлеге мөкатдәс бүләге татар халкының алгарышына янә бер ныклы нигез ташы рәвешендә салынсын. Аллаһ теләктәшлек кылсын. Аның әйтеп калдырган сүзләре, теләкләре татар халкының мәңгелек яшәү кодексы булып калсын иде.